Яңа Кулатка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер сөрүче Фирдәвес Рәхимҗан кызы Санжапова үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен каршылый. Шул уңайдан без аңа Яңа Кулатка авылыннан әнисе Фәридә Шукуровна, әнисе Рушан, Оренбург шәһәреннән абыйсы Рамил Рәхимҗанович, тормыш иптәше Зифа, уллары Илнар һәм Рифат котлап, җылы теләкләр тутырып язган сәлам хатында юллап китәбез. Кадерлебез, бу матур юбилей сиңа бик яхшы билгесе куйды. Гаилә эшендә, һөнәри эшчәнлегең эшендә бишле ул. Син кайгыртучан әни, балаларың өчен ах итеп торучы әни һәм ягымлы әбекәй, яраткан гомер юлдашы, ягымлы бала, кардәш җанлы апа һәм сеңелдә. Син эшеңдә дә хөрмәт һәм ихтирам казандың. Мәхәббәтең һәм кайгыртучанлыгың, гаилә учагын саклавың, күңел җылың өчен рәхмәт сиңа. 50 яшь. Бу саннан кадерлебез, гомернең уртага бөлеп сызык сызгандай була диләр. Бу бит хатын-кыз өчен бик күркәм гомер мәле. 50 яшеңдә синең яныңда ышанычлы ныклы терәгең, киявебез Рөстәм, буйга үсеп җиткән ике татлы алмаң Регинаң һәм Юлияң, киявең Дамир, оныгың Алим бар. Әйләнеп карасаң, яраткан эшеңдә дә җитәрлек биеклекләр алынган. Кызым, сөекле сеңелем, кадерле апам. Еллар саны өстәлсә дә, синең бер генә дә матурлыгың үзгәрми. Киресенчә, саннар синең файдага гына эшли сыман. 18 яшьтәге кыздай гүзәл, позитив, актив энергиялы син. Без бу ягыңа синең сыкланабыз, күзләребез генә тимәсен. Үзеңнең тормыш биеклегеңнән, тәҗрибәңнән чыгып, син өлкәннәргә дә киңәш бирә аласың. Бар көчеңне куеп, үрнәк буларак, балаларыңны матур тәрбияләп үстереп киләсең. Кызым, Алланың рәхмәте яусын сиңа. Миннән берничә чакрым гына ераклыкта яшәсәң дә, барыбер мөмкинлегең чыккан сайын киявем белән килеп җитеп, һәр вакыт ярдәм итәсез. Раббым алда да сиңа шундый булып калырлык нык саулыгыңны бирсен. Бер нинди бәла-казалар да сине эзләп тапмасын. Безнең дугаларыбыз саклап яшәтсен иде. Барыбыз да балам сине үз көенчә яратабыз. Һәр вакыт кунакка килгәнегезне бәйрәм итеп көтеп алам. Энең эшендә син бик кадерле апа. Рәхмәт, бер кайчан да онытмыйча, вакытың чыккан сайын хәлебезне белеп яшәгәнең өчен. Нинди генә авыр көннәрең тормышыңда булмасын, син ялгыз түгел. Сине яраткан, хөрмәт иткән һәм кирәк чакта ярдәм кулы сузып килеп җитә алучы якыннарың бар. 50 тулды кызыма, ышанмыймын үзем дә. Мактап бүген чыгар өчен җитмәс сыман сүзем дә. Салмак кына басып йөри, сайлап кына сүз йөртә. Шундый балаң булган чакта яшәүләргә ни җитә? Үзе дә күптән әни ул, шуңа йөрәк шатлана. Балаларын күргән сайын кызым бик канатлана. Теләгем бер, бәхетең булсын. Ярат да, яратыл да. Хатын-кыз бәхете булсын тормышыңның алдыңда. Котлы булсын юбилеең, бездән теләк кабул ит. Туганнар белән бергәләп 100 яшеңә кадәр җит. Хөрмәтле Фирдәвес Рәхимҗановна, без дә ихластан шушы матур теләкләргә кушылып, бүләккә җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Күні дә тілейбіз біз тіләкләрінің изгісін. Қайғы хәсрәт қаралтмасын, көңіліңнің күзгісін. Туған күнде елда шулай бірге күрешик әлі. Сенің ең бәхетлі бұл күніңні жырлап бейіп үткәрик әлі. Туған күнде елда шулай бірге күрешик әлі. Сенің ең бәхетлі күні ғүмір бәйрәмің гүл шәшәккә күмелсін. Озын ғүмір бирсін Құдай, саулығын жәлләмәсін. Туған күнде елда шулай бірге күрешик әлі. Сенің ең бәхетлі бұл күніңні жырлап бейіп үткәрик әлі. Туған күнде елда шулай бірге күрешик әлі. Сенің ең бәхетлі
итик туганнарны, дусларны, күршеләрне. Үзе бәхет исән чакта шулай күрешүләре.